Башкортостанда гаилә милли проекты секторында әсә һәм бала һаулыгын һаклау буенча төбәк проекты эшләй башлана. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Республика медицина генетика үзәге баш табибы Фәнил Билалов. Һаумыгыз, Фәнил Сәлимович. Фәнил Сәлимович, төбәк проекты эшләй башланы дип әйтү бәлки дөрес тә түгелдер. Был инде быгаса эшләп килгән милли проекттың һөҗүмтәләре буенча эште дәвам итүдер мөгаен. Ысынлап та ул эште дәвам итү бүгенге көндә артабанда башкарыла. Ул әйтәйек, башында белмәй калсам башланганын, нәйсен дигәндә, менә былтыр 2020 елда өлкән кешеләрнең репродуктив һаулыгын диспансеризациялау буенча эш башланды. Ул февраль айында башланды. Ул шул эштең башкарылуының һөҗүмтәһе булып та шул милли проект бүгенге көндә башкарыла башлана инде. Нимә ул репродуктив диспансеризация? Ничек аңларга аны? Әйтәйек, менә һаулыктың бер өлеше ул репродуктив һаулык. Ул нимәне һөҗүмтәләй? Ул кешенең артабан бала табу һаулыктың бер өлеше. Бүгенге көндә яшьләрнең ханы кәми бара елдан-ел, ул репродуктив һаулыктың ханы, репродуктив актив халыктың ханы кәмү турында күрһәтә. Нәйсен дигәндә, олы яшьтә кешеләрнең ханы елдан-ел арта бара, бала табырлык яшьләрнең ханы кәмегәндән кәми бара. Һәм улар да үзләренең бала табу яшен озайта бара, уңгарак калдыра бара. Шулай итеп, репродуктив потенциал төшеп бара инде. Уны үстерү буенча ул ысынлап та милли проект уровенендә дип әйтәйек, шунда эш башкарылырга тиеш. Шуңа күрә безнең хөкүмәт милли проектты ысынга ашырылу буенча зур эш алып бара. Бына һез әйттегез, репродуктив сәламәтлек халыктың, дуйым халыктың дип әйттегез. Айрым хатын-кызлардыкы яки ир-егетләрдә генә дип белдерәмәнегез. Димәк, ике енестең дә сәламәтлеге тикшерелә. Дигәндә, бала битендә атай һәм әсәй гаилә парында туа битендә. Шуңа күрә монда ир кешеләрнең дә, хатын-кызларның да репродуктив сәламәтлеген тикшерү бер тигезлектә булырга тиеш. Шундай эш бүгенге көндә алып барыла, ул әүдем алып барыла һәрбер поликлиникаларда, бушлай, хатын-кызлар 18 яшьтән 49 яшькә тиктем, ир кешеләрдә 18 яшьтән 49 яшькә тиктем тикшерүләр үтүе бар. Нинди тикшерүләр һәм улар? Быгаса булган тикшерүләргә өстәлә киләләр мөгаен диспансеризациягә тикшерелгән. Ысынлап та шулай, ул тикшерүләр табиб менән кәңәшләшү керә, онда анализлар алына һәм төрле кирәк булган икенче тикшерүләр шул рәвештә ультразвук тикшерүләр, рентген тикшерүләр, комплексный диагностика дип әйтәйек, үтәргә мөмкинлек бар. Бына һез 20 елдан башланды дигез бында тикшерүләр. Әле һөҗүмтәләр турында мөгаен һөйләү иртәрәктер әле. Шулай да бында тикшерүләрнең үтүе һәм уларның мотлак булуы мөгаен да ошо репродуктив яшьтәгеләргә уйланырга мөмкинлек бирәләр. Әйтеп үтәйек, ул тик репродуктив потенциалды гына тикшерү сәламәтлекте түгел. Ни өчен дигәндә, репродуктив тракт буенча бирелгән авырулар бик күп. Улар, әйтеп үтәйек, һөҗүмтәле диспансеризациягә керергә мөмкин. Ниндәйдер менә авырулар тик репродуктив яктан гына теге булып күренергә лә мөмкинлеге бар. Шуңа күрә ул тик менә бөтенләй һаулыктың тикшерүнең бер өлеше генә булып тора. Тик менә потенциалдың ниндәй булуын, сәламәтлектең, менә шул репродуктив сәламәтлектең тикшерүенә юнәлтелгән тикшерүләр үткәрелә. Анализлар, әйтеп үтәйек, ул менә урогениталь авыруларның төрләрен тикшерелә. Буласак, менә төрле онкология яктан да тикшерүләр кушылып китә онда. Менә шундай. Нисен һөҗүмтәләр турында һорашам, чөнки бына инде нисәмә еллык эш һөҗүмтәһе медицина хезмәткәрләрен, хатын-кызлар үзләренең сәламәтлеген барыбер да даими тикшереп тора. Бына ир-егетләр иңелрәк караймы, әллә уңайсызланамы? Шунлыктан да был азна, ул ир-егетләр сәламәтлеге азналыгы дип тапты. Ул безнең өчен проблема, нәйсен дигәндә, ир-егетләр ысынлап та үзләренең сәламәтлеген вакытында тикшермәй. Шуңа күрә ир-егетләрнең шул теге
үзенең хаулыгы турында үзләре уйлану турында битараф булмагандар, шул аднаны үткәрергә ният тугандыр да инде. Нинди тикшеренүләр мотлак? Атап әйтик. Нинди тикшеренүләр ул тагыла табиб менән кәңәшләшеп, уның ниндәй авыр тынудары булу турында әйтергә тиеш. Артабан анализдар беріп, ул анализдар урогениталь мазок дип әйтәйек. Артабан әгәр дә унда берәй авыру табылды һине, шиктоуды һине, икенче тикшеренүләр үткәрелә, ультразвук тикшеренүләр, шулай ук теге генси яктан ниндәй үзгәрешләр булганлыгын асыклану буенча тикшеренүләр үткәрелә. Әгәр дә ул авыру шул рәвештә асыкланһа, артабан специализированный медицина үзәгенә юнәлтелә инде, ул үзәк безнең үзәк булып тора, безгә артабанда ул кешеләр юнәлтелә. Һәм бына шундый ниндидер сирдәр, нимәләр асыкланһа, ниндидер шик асыкланһа, нисек ярдәм итәһегез бу соракта? Төрле сорактарда. Төрле давалау мөмкинчелектәр бар бүгенге көндә. Ул консерватив давалаудан алып, хирургия буенча давалануда мөмкинчелектәр бар. Төрле менә түлһезлек, күпселек ир кешенең ул менә варикоцеле дигән авыру булырга мөмкин. Уның буенча хирургия давалану буенча гына мөмкинчелек бар. Шулай ук менә төрле әйтеп үтәйек, генетик авырулар да мөмкин булуы, уларга бүгенге көндә донорсылык кына ярдәм итә ала. Шуңа күрә донор программаларда кулланыла. Һәр кешенең үзенчә индивидуаль хаулыгын тикшереп мөмкинчелек бар бүгенге көндә. Эко турында үз алып барганда, ул хәзер полис буенча эшләнә. Һәм бына нисек әзерләнергә, нинди хәвеф булуы ихтимал, уларның барһа да мөгаен индивидуаль шулык пациентлар менән алып барылалар бу һораудар. Ысынлап та эко дип әйтеп үткәндә, менә безнең бүгенге көндә шундай бер эш башкарыла. Ни тиклем тиҙерәк эко показания булганса, шул тиклем тиҙерәк гаилә безгә мөрәҗәгать итһен ине. Ни өчен дигәндә, 35 яшьтән үткәндән һуң эконың һөҗүмтәләре эффективнысы бик түбән. Шуңа күрә 35 яшькә тиклем без ул түлһезлекте тапкан хәлдә уларга эко булуын билдәләп, уларга тиҙерәк сиратка торып, эко үткәрү мөмкинчелеген бүгенге көндә башкарырга кирәк. Гадәттә нисек килеп сыга 35 яшькә мөмкин? Гадәттәгесә безгә 40 яшьтә үткәс кенә шуннан гына хатын-кызлар, гаиләләр безгә мөрәҗәгать итә. Ул авариаль резервтың кәмеү вакытына туры килә, шуңа күрә эконың һөҗүмтәләре дә әйтеп үтәйек бик түбән. Шуңа бүгенге көндә экога сиратка тору безнең үзәгебездә үткәрелә. Ул эко программалары бөтенләй бушлай. Елына 2200 пар гаиләләргә квота бүленә. Тик ул бөтенләй җитмәй безнең республикага. Күпселек дигәндә тагыла бер 2000 булды һине. Ул сиратты бөтенләйгә юкка сыгарга мөмкинчелек булыр ине. Тик менә халыкка әйтеп үткәм килә, эко һәр кешегә һөҗүмтә бирмәй. 30% кына эконың һөҗүмтәһе бала табу менән тамамлана. Ул бик бүтән Ер шарында шундай статистика күрһәтелә. Ул бездә генә түгел, менә 30%-ка ориентир шундай. Тик беренче тапкырдан дип әйтеп үтәйек. Уларга тагыла мөмкинчелек бар. Кызганыска каршы кайбер гаиләләр 5, 6, 8 тапкыр үтә. Һөҗүмтәһе юк берниндәй дә. Сәламәтлеккә әлбәттә ул насар була. Ни өчен дигәндә, унда бит гормондар менән даваланыла, кулланыла. Унда шулай ук төрле насар хәлдәрдә мөмкинчелек булуы мөмкин. Шуңа күрә табиблар тикшерүләр үткәргәндән һуң гына сак менә теге тагыла үткәрү буенча показанияларны карап үткәрәләр инде эконы. Демәк, бында сынап та тапшыру башында әйткән, тикшеренүләрне вакытында үтергә һәм табибларга вакытында мөрәҗәгать итәргә. Сынап та шулай. Ул бүгенге көндә безнең медицина бик югары дип күрһәтелә. Ни өчен дигәндә, ул бөтенләй бушлай мөмкинчелектәр халыкка асылган.
Кулланырга кирәк шулар. Улар менә вакытында кулланырга кирәк. Вакытында. Һеҙҙең үҙәктең башҡарған тағы ла бер ҙур эше, ул да булһа неонаталь скрининг. Инде моғайын һөҙөмтәләр тураһында һөйләргә мөмкиндер был эштең. Ысынлап та һөҙөмтәләр бар. Менә былтырғы эш рәүешендә беҙ үҙебеҙҙең үҙәктә үткәрелгән 125 меңгә яҡын яңы тыуған балаларҙы тикшердек. Ул менә Волга буйы федераль 7 төбәктең тыуған балалары һәм 30-ға яҡын ысынлап та ауырыу балаларҙы беҙ асыҡланыҡ. Беҙҙең республикала шулай уҡ төрлө яңы ауырыуҙарҙы асыҡланыҡ. Улар элек табылмаған ауырыуҙар, улар яңы асылған шундай ауырыуҙарҙы, биохимик ауырыуҙар, уларҙы бөгөнгө көндә нисек алып барыу тураһында мәсьәлә тора. Ул китапта ғына яҙылған инде. Беҙ ундай балаларҙы бөтөнләй элек күрмәй торғайныҡ. Шуға күрә уларға һаулыҡ теләйбеҙ. Уларҙы артабанда нисектер дауалау ысулдарын, яңы ҡулланыу ысулдарын ҡулланып, уларҙы сәләмәтлеген һаҡларға тырышырбыҙ тип уйлайбыҙ. Был нимәгә бәйле булыу ихтимал, шундай яңы сәйҙәрҙең барлыҡҡа килеүе? Улар элек тә булған, тик ул балалар асыҡланмаған һәм иртә менән китеп барғандар инде. Иртәрәк. Хәҙер бына шундай иртә асыҡлау, яңы тыуған сабыйҙың ниндәйҙер бер генетик сирҙәрен асыҡлау, ул нимә бирә? Иртәрәк дауалау мөмкинлеге? Ысынлап та иртәрәк дауалау мөмкинлеге, уларҙы икенсе төрҙө диета менән йүнәлтеү һәм менә әйтеп үтәйек, спиналь мускул атрофия ауырыуы, улар бөтөнләй атлай алмағандар бит. Бөгөнгө көндә генно-инженерный дауалау мөмкинселеге бар. Шуға күрә беҙ алдағы киләсәккә тик ышаныс менән ҡарайбыҙ. Әйтеп үтәйек, благотворительный фонд «Круг добра» буйынса бөгөнгө көндә дарыуҙар бушлай тапшырыла. Фәнис Сәлимович, тамашасыларға әйтер теләктәрегеҙ, һүҙҙәрегеҙ бармы? Һәр бер башҡарған эштең үҙ ваҡыты була. Шуға күрә репродуктив сәләмәтлекте ваҡытында тикшереп һәм ғаиләлә бала табыу уйҙарын ваҡытында үткәрергә, башҡарырға һәм 1-2 балала туҡтап ҡалмай, 3, 4, 5 бала үҫтерергә яҙһын һәр бер ғаиләлә. Үҙебеҙҙең илебеҙҙә кешеләр күбәйһен, халҡы күбәйһен, нығынһын. Ул беҙҙең сәләмәтлек кенә түгел, ул беҙҙең киләсәктә ышаныс. Сабыйҙар сәләмәт туһын, шулай бит. Ысынлап та, рәхмәт. Ҙур рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар. Республика медицина генетика үҙәге баш табибы Фәнил Билалов менән һөйләштек. Һау сәләмәт булығыҙ.